Өйләнешергә карар кылгач, безгә каршы төшкән күпме кешеләр табылды. Татар егете рус кызына өйләнгән. Инде 20 елга якын шәһәр читендәге йортларында яшиләр. 2 балалары бар. Ир кешенең әнисе дә алар белән тора. Ә бабайлары 3 ел элек юкка чыккан. Сериалда һәр гаиләгә хас булган көндәлек мәсьәләләр белән бергә милли үзаң һәм туган телне саклап калу проблемалары да күтәрелә. Катнаш гаиләдә бу мөмкинме? Фильмны төшерүчеләр шул сорауга җавап табырга тырышкан. Давайте поговорим с вами. Вы не против? Нет, нет. Тамашачылар инде беренче серияләрен караганнан соң ук үз фикерен белдерә башлады. Күбесе уңай, яратып карауларын язалар. Бик дөрес, мәгънәле сериал. Безнең хәзерге тормышны яктырта. Татар сериалларын ешрак төшерсеннәр иде. Бик зур рәхмәт артистларга. Шундый яхшы уйныйлар. Бик көтеп алам. Ошый бик матур. Тирән эчтәлекле сериал. Рәхмәт. Чын тормыш инде, әфәрин, бик актуаль проблемалар. Ләкин кемгәдер татар артистларының русча сөйләшүләре ошап бетмәгән. Нишләп татар киносында да русча сөйләштердегез инде? Яратып, саф татар телендә карыйсы килә бит. Шәһәрләрдә яши торган гаиләләр, алар бит русча гына аралаша үзара. Шуңа күрә без бу киноны төшергәндә менә шул гаиләләрне күрсәтмәкче булабыз. Бу семья аңлый башлый татар теленең тәмлеген, кирәклеген. Уңай реакциялар күбрәк тискәргә караганда, ләкин менә шушы Анастасияга килсәк, мин ул хатынны татар, урыс дип тә уйламадым, татар дип тә уйламадым, башка милләт хатыны дип тә уйламадым. Миңа иң мөһиме шушы хатынның эчке дөньясын ачу. Бер хәл сериалын сәгатьләр буе карарга әзер булган тамашачы да бар. Социаль челтәрләрдә берничә серияны рәттән куегыз әле дип комментарийлар калдыралар. Рәхәтләнеп карыйбыз телевизордан, әзерләнеп, коймаклар пешереп, ләкин 30 минут кына күрсәтәләр. Бик ошый вакыты бик кыска, берәр сәгать күрсәтсәләр әйбәт булыр иде. Күңел турында нидер көтеп торган, яраткан әйберең булса бит ул, тизрәк җитсен иде дисең. Мен үзем дә бу рольгә кирип киттем, чөнки ул минем үземнең хәләтемә туры килә. Тормыш иптәшем карап тора, син җиннәт бабайга әйләнеп киткәнеңди. Йөрүшләр, карашлар, име. Күп сорау, нигә 26 минут. Ну, ул ТНВ сетканың форматы инде. Ул миңа да бик авыр бирелде, потому что 26 минутка килергә, нәрсәдер кисәргә, сокращить итәргә туры килде. Сериал 40 сериядан тора. Ул Ватан 21 гасыр кинокомпаниясының беренче иҗат җимеше. ТНВ каналы заказы буенча Наил Маганов җитәкчелегендәге Татнефть компаниясе Марат Әхмәтов рәислегендәге татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән төшерелде. Күңелегезне тынычландырып, ял итеп, безнең сериалны карагыз. Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе тамашачыларга тагын бер фильм әзерли. Ул яңа елга бүләк булачак диләр. Шулпан Касыймова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.